газетаның ішінен. Сіз білесіз ма газета нешік ясалады? Әйдіңіз шул турында сөйлесіп кетеміз. Менә безнең газетада топ-топ балаларына түгел. Безнең біріншілікте иң сәләтле, иң булган, иң матур күпчелек очракта татар балалары. Без алар турында язар өчен алар белән кунакка барабыз, төрле сораулар бирәбез. Аннан соң инде газетага язып чыгабыз. Кайбер очракта безгә балалар үзләре хатлар яза. Сез яза беләсезме инде? Сочинениялар язарга яратасызмы? Шигырьләр. Менә шул шигырьләрне, сочиненияларны, иншаларны безнең электрон почтага җибәрсәгез була. Безнең электрон почта Көмеш кыңгырау газетасының артына язылган. Ошо электрон почтага җибәрсәгез, без һәр көнне компьютерны ачабыз да электрон почтадагы хатларны карыйбыз. Аннан соң сезнең хатларны алабыз да газетага куябыз. Шигырьләреңне безгә җибәрерсең, ярамы, газетага? Менә балалар без сөйләшә башладык бит инде газета ничек барлыкка килә дип. Без инде мин сезгә әйттем бит, гади генә әйтеп әйткәндә, ниндидер бер сәләте булган балага барабыз дидек. Сез нәрсәләр эшләргә яратасыз? Малайлар, сез спорт яратасызмы? Нинди спорт төрен күбрәк яратасыз? Менә кикбоксинг, бассейнга тэквондо. Ой, молодцы, сез вообще рәсем ясарга яратасызмы соң? Синең исемең ничек? Ничек синең исемең? Амелия? Син нинди рәсем ясарга яратасың? Пейзажмы, портретмы? Менә син бик матур портрет ясадың да ди. Без шуны күреп алдык да ди. Һәм шуны турында язарга булдык ди. Шуңа сиңа кунакка киләбез дә, сиңа сораулар бирәбез дә, фотографияга төшерәбез дә чик-чик. Уже газетада. Менә балалар без материалларны җыябыз. Аннан соң безнең редакциядә бер апашлый, ул компьютерда гына утыра. Сән инде фотография да кирәк түгел. Ул сыйфатлы, качественный булырга тиеш. Шушы фотографияларны урнаштырганнан соң без бүтән әйберләрне җыеп типографиягә җибәрәбез. Типография нинди җир икәнен беләсезме сез? Типографиядә газеталарны бастыралар. Анда зур аппаратлар, зур барабаннары бар аларның. Алар шушы барабаннар ярдәмендә, краскалар ярдәмендә төрле газеталар басалар, китаплар басалар. Менә безнең Көмеш кыңгырауны